Yalıma kaşları sandı sandı kaşlar. Sayrı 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 sandı kaşlar. Anı tanımagan, anı öz etmegen, yaratmagan tatar sirektir. Ул birinci мәхәббәт шикелле. Татарстанның birinci президенты булган өчен генә дә безнең күңелләргә, тарихка, мәңгегә кирип калачак. Ләкин якын үз итүнең төп сәбәбе бу гына түгел. Беренчеләр бездә моңарчыда җитәрлек булды. Ләкин тарихыбызның үтә дә катлаулы бер чорында үз халкы ягына чыгып басарга батырчылык итүчеләр сирәк. Нәкъ менә шундый булган өчен аны халык үзенеке итте. Шундый булган өчен аны үзәктәге хакимият кулларына бугау салып Мәскәүгә алып китү белән янады. Дөрес, соңыннан аны Россия каһарманы итеп таныячаклар. Ләкин моңа кадәр әле аңа үзәктәгеләргә Татарстан мәнфәгатьләрен яклап бик күп бәхәс алышларында өстен чыгарга, каршы якны ышандырырлык саллы дәлилләр табарга туры киләчәк. Ә бит барысы да Казаннан ерактагы эчкәре бер кичкенә генә Әнәк дигән авылдан башлана. Татарга хас тугрылык, үҗәтлек һәм тырышлык үрнәкләрен үз гаиләсендә сеңдереп үскән Миңтимергә бер нәрсә дә югарыдан эшләп төшми. Ул барысына да фақат үз тырышлыгы аркасында гына ирешә. Әйе, андыйлар ул заманда тагын да булгандыр. Безнең халыкның кайда да тормышка ябышып яшәргә күнеккәнлеге мәгълүм нәрсә. Әмма 1959 елда авыл хуҗалыгы институтын тамамлап, Мөслим районындагы ремонт техник станциясына эшкә килгән егетнең 10 ел дигәндә министр булып китүендә аның үз эшен җиренә җиткереп, аерым бер осталык белән башкаруыннан тыш үз кул астында эшләгән кешеләрне хөрмәт итә, олылый белүе зур роль уйнагандыр дип уйларга кирәк. Ментимир Шарипович Шаймиев вступил в должность президента Республики Татарстан. Соңрак үткәннәргә нәтиҗә ясап утырганда ул уңышларның нигезен булай дип билгеләячәк. Кешеләрне яратмаган кеше хакимияттә эшләргә тиеш түгел. Нәкъ менә шушы тансык сыйфатын тыйган халык аны үзенең юлбашчысы итә. Аңа үзенең язмышын ышанып тапшыра да инде. Тигезләр арасында тигез булырга омтылган халыкны җитәкләгән өчен аңа шактый зур сынаулар аша үтәргә, бик күп сабырлык һәм күңел җылысын сарыф итәргә туры килә. Мондый чакта аңа кешенең янәшәсендә һәр вакыт тугры булып калган хатыны Сәкинә. Әлеге хакыйкатьне үзәктәгеләр дә күрми кала алмадылар. Иң авыр чакларда Татарстанның беренче президенты Миңтимер Шәймиевкә мөрәҗәгать итә торган булдылар. Үзләре дә сизмәстән сәясәттә аның сыналган ысулларын куллана башладылар. Тыныч кына, бернинди каршылыкларсыз гына президентлыктан китүе бер сокланырга мәҗбүр итсә, моңарчы беренең дә кулы җитмәгән борынгы булгарыбыз белән Зия утравын дөнья күләмендә танытуга ирешүе белән тагын бер гаҗәпләндерде ул безне. Дөньяда тыныч яшәү үрнәге итеп танылган Татарстанның беренче президентын Россия каһарманы дәрәҗәсенә күтәрү Миңтимер Шәймиевнең дөрес юлдан барганлыгын тануда иде. Киләчәгебез Алла бирсә яқты, уңышлы булыр. Үз халкының йөрәк тибешен тоеп, аның омтылышларын, уй-хыялларын үзенеке итеп кабул иткән Шәймиев тел, милләт сагында торуның тагын бер юлын күрсәтте. Татарстанда заманча күп телле мәктәпләр ачыла башлады.
татар телен рус, инглиз телләре белән бер дәрәҗәдә өйрәтүне максат итеп куйган әлеге уку йортлары милләтне саклауда үз ролен үтәр дип өметләнә бүгендә Татарстан халкы. Безгә билим алырга кирәк. Менә матур иттереп төрле телләрдә. Дөнья безнең балаларыбыз дөнья алдында конкурентоспособны булырга тиешләр. Бүген милләт аксакалы, аның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиевкә 85 яшь тулды. Без булдырабыз дип рухын күтәргән халыкның мәхәббәтен, ихтирамын, күңел җылысын тоеп озын-озак яшәргә, халыкка хезмәт итүнең матур үрнәге булып, тарихта калырга язсай дип телибез без бүген аңа. Без эшли алмаган эшләр юк, дөресен әйткәндә, ныклап тотынсак. Барыгызга да мин теләр идем, исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз. Мондый чорда да шушындый инде карарлар кабул ителә икән, без көчле халыкбыз.